Әлхамдулиллах, Рамазан айларыбыз башланып китте. Инде бүген 3-нче таравих, 2-нче ифтар, яни шулай итеп узып та китә. Сизми дә калабыз. Шул бәрәкәтле кичләр, бәрәкәтле көннәр, шул көннәрдә яшәгән нигъмәтләр. Һәм кызганыч, күбебез уразаны фақат аш тору гына дип белә. Инде теге ураза тутам ничек инде ифтарга хәтле исән килеш яши алырмы микән дип, теге йоклап алып, бик авыр булмасын дип, яки буш вакыт уздырып, телевизор карапмы, яни бушка шул изге бәрәкәтле көннәрне уздырабыз. Ләкин бу көннәр ураза аш тору гына түгел. Галимнәр әйтәләр, бу үзенә бер мәдрәсә. Яни без менә шул 30 көннән соң үзебезгә бер файда алырга тиешбез. Теге савап ягыннан түгел, үзебез үзгәрергә дә тиеш. Менә бу үзгәртергә Аллаһ субхана ва тааля мөмкинчелек сәбәп яшәргә менә шул көннәрдә. Һәм галимнәр әйттеләр, менә шул уразаның беренче файдасы. Теге уйлаган кешегә, фикерләп йөргән кешегә Аллаһ Тәгаләне тану, Аллаһ Тәгаләнең берлеген тану, аның сыйфатларын тану. Яни уразаның үзенчелеге, яни калган гыйбадәтләргә карата. Бу гыйбадәттә рия юк. Теге кеше күрсен дип без моны кыла алмыйбыз. Кырыйда булган кешеләр белмиләр без ураза тотуын. Һәм безнең мөмкинчелегебез бар. Каядыр теге үзебезнә калганда су эчеп, ашап, яни уразабызны бузырга. Ләкин без моны кылмыйбыз ни өчен? Чөнки без ышанабыз Аллаһ субхана ва тааля күрүче, Аллаһ субхана ва тааля белүче. Калган вакытта без гунах кылганда бу әйберне онытабыз. Аллаһ та безне күреп торабы дип, хата кылганда, гунах кылганда бу әйбер онытыла. Ләкин Рамазан уразасын тотканда беребез дә качып ашамый, беребез дә качып эчми, чөнки белә Аллаһ субхана ва тааля безнең бу гамәлләребезнең кылуын. Шуның өчен без, яни Аллаһ субхана ва тааля күрүче икәнлеген, белүче икәнлеген, шул сыйфатларын танып, аңлап нитәбез. Үзебезнең калбыбызга бер төрле ни аңлау килә. Һәм шул әйбер белән дә ул аерылып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте Аллаһ субхана ва тааля сүзләрен. Яни бүтән гыйбадәтләр кеше үзе өчен ясый илә мәгәр ураза минем өчен диде. Һәм мин үзем аның өчен әҗрен бирермен дигән. Һәм галимнәр әйтә, минем өчен дигән сүз, яни монда рия юк, без кеше өчен моны кылмыйбыз. Аллаһ Тәгалә өчен генә кылабыз. Һәм бу ихластан без Аллаһ Тәгалә кылу. Һәм Аллаһ Тәгалә генә безнең дуаларыбызга җавап бирә икәнлеген. Аллаһ Тәгаләдән генә сорыйбыз. Аллаһ субхана ва таалядан өмид итәбез. Аллаһ субхана ва тааля бу уразларыбызны кабул итүен. Һәм менә шул әйбер, яни Аллаһ Тәгаләне тануга китерә. Менә шуны без аңлап, уразаларыбызны тотарга тырышырга тиешбез. Икенчесе, безнең калбыбызда Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт тәрбияләнә. Яни шуннан да уйлап карасак, кешенең иң яраткан нәрсәләре, ашау, эчү, шәһвәтен итү, кеше ярата моны. Ләкин кеше мәхрум кыла үзен Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт булу сәбәпле. Яни Аллаһ Тәгаләне яратып, Аллаһ Тәгалә мәгъфирәтен, рәхмәтен теләп, яни аның газабыннан куркып, без үзебезгә хәтта хәләл булган әйберләрне мәхрум кылабыз Аллаһ Тәгаләгә булган мәхәббәт сәбәпле. Һәм шул мәхәббәт тәрбияләнә. Һәм Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт булу сәбәпле Аллаһ субхана ва тааля безгә карата да мәхәббәт булачак. Аллаһ субхана безне яратачак. Һәм кабатлап шул хадисне әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ Тәгалә сүзләре, ул үзен дә шул әйберләрдән, ләззәтләрдән, ризыктан мәхрум кыла минем өчен дип. Яни куси хадистә Аллаһ субхана ва сүзләре килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисендә. Яни без Аллаһ Тәгаләне яратып, моны кылабыз икән Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәтен теләп. Яни теге бөтен тота, мин дә тотып карыйм әле дигән сүз түгел. Яни мен ураза тотсам, голодание файда китерә тәнгә дип түгел. Аллаһ субхана ва тааляны без нитәбез. Ышанабыз, инанабыз, яратабыз, ул кушкан
үтәргә тырышабыз, ул харам кылган әйберләрдән ерак булырга тырышабыз. Шул мәхәббәт сәбәпле Аллаһ Тәгаләнең аның мәгъфирәтен, аның савабын теләп тотабыз икән уразаны, иншалла Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтеп киткәнчә хәдисләрдә, минем өчен тота икән, мин үзем әҗрен бирермен дигән. Ягъни шуны белән теге ураза аерылып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне яратачак икән, инде һичшиксез безнең өчен ул бик теге бу дөньяда да, ахирәттә дә файда китерәчәк. Өченчесе, ураза безне өйрәтә гөнаһларны калдырырга. Ягъни уйлап карасак, безнең өчен хәләл булган ризык, хәләл булган ләззәтләрне без мәхрум кылабыз үзебезгә, хәләл, асылда хәләл, үзебезгә мәхрум кылабыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әмрен үтәп. Ләкин теге бер төрле башка сыймый торган нәрсә. Бер яктан без үзебезгә хәләл әйберне мәхрум кылып, харам кылып, көне буе ураза тотып, аннан соң кич белән харам кылабыз икән, бу уразаның ни файдасы бар? Инде көне буе ураза тотып, кич белән тәмәке тартып, яки Алла сакласын, кемдер аракы эчәдер, яки калган харам гамәлләр эшле икән, ни файда? Инде без хәтта хәләл әйберне үзебезгә мәхрум кылып, сабыр итәбез, калдырабыз. Инде хәтта хәләл әйберне калдырырга безнең көче җитә икән, без ничек харамны калдыра алмыйбыз? Һәм безгә бу яганнан бер мөмкинчелек. Кемдер бәлки ниндидер бер харам гадәтләрен калдыра алмый. Менә шул Рамазан ае эчендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Һәм без шул тырышып, шул начар ниләрне калдыра алабыз. Безнең көчебез бар, мөмкинчелек бар. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә менә шул мөмкинчелек яшергән бу көннәрдә. Инде һичшиксез шуны белән кулланырга тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәшһүр хадис күп итеп зикр ителде. Амин, амин, амин дип минбарга менгәндә әйткәч, Җәбраил алейхиссалам әйтте: хәсрәттә булсан шул кемнең шул 30 көн Рамазан узып да Аллаһ Тәгалә мәгъфирәтенә ирешә алмаган кеше хәсрәттә булсын һәм мин амин дип әйттем. Нинди аяныч, нинди кызганыч, 30 көн узып да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә мәгъфирәтенә ирешә алмыйбыз икән, гөнаһларыбызны калдыра алмыйча. Инде үкенеч үзебезгә булачак. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хәдисләрдә әйтте: инде кеше ач торып та харам сүзләрдән, харам гамәлләрдән арына алмый икән, калдыра алмый икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу кешенең ач торуына мохтаҗ түгел диде. Инде без ураза тоту да, хәтта ураза тоту да дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ач тору дип. Ягъни ач торып та харам гамәлләрдән, харам сүзләрдән сакланмый икән, калдырмый икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу гамәлләребезне кабул итми. Инде шуның өчен телибез икән камил рәвештә, күпме Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу Рамазан эчендә мәгъфирәтне мөмкинчелеген яшергән, шуны аларга телибез икән, инде һичшиксез харам гамәлләрне калдырырга тырышырга тиешбез. Хәтта менә шул 30 көн эчендә тырышырга тиешбез харам әйберләрдән, харам сүзләрдән, харам ризыклардан ерак булуын. Шулай ук галимнәр әйттеләр, бу безне өйрәтә кешеләргә яхшылык кыларга. Ягъни ураза тоткан кеше. Уйлап карыйк, без 30 көн эчендә таң аткач, кояш баеганча хәтле ач торабыз. Ягъни ярты көн. Кәми бер тәүлек нитмибез битне, ураза тотмыйбыз. Ләкин шунда да менә шул фақир кешеләр, мискин кешеләр нинди ачлык авырлыгын сизгәнен без татып карыйбыз. Һәм аларның хәлләрен әз генә булса да татып карып, аларның хәлләрен аңлый башлыйбыз. Һәм һичшиксез безгә бер төрле теләк уяна аларга ярдәм итәргә. Гади кешенең андый фикер туа. Чыннан да авыр икән бит ач тору, авыр икән бит сусыз тору дип, инде безнең бер теләк уяна ярдәм итәргә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай яшерде бу Рамазан аенда бу җиңеллек, ягъни бер-беребезгә ярдәм итүен. Һәм икенче ягы бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә вәгъдәсе бар. Никадәр Аллаһның кулы кешеләргә ярдәм итә икән, шул кадәр Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу кешегә ярдәмен бирәчәк диде, ярдәм итәчәк диде. Ягъни без үзебезнең кардәшебезгә ярдәм итәбез икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең мәшәкатьләребездә үзенең ярдәмен бирәчәк. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: ураза тоткан кешене без ашатабыз икән, шул ураза тоткан кешенең әҗерен дә алачакбыз, һәм ул кешенең әҗере бетмәячәк диде. Ягъни фурсат, мөмкинчелек.
Инде шуннан аны безнең арабызда авыр хәлле кешеләр бар. Аларга да ярдәм итик дип, без шул яхшылык кыларга өйрәнәбез. Менә шул 30 көн эчендә инде өйрәнеп китәбез икән, Рамазан узганнан соң да инде яхшылык ярдәм итүен дәвам итәчәкбез иншалла. Максат шунда, шуңа өйрәнеп китү. Хәтта бер дәрес бара иде. Шунда бер нигә имамга сорау бирә, бер Африка дәүләтеннән бер кеше әйтә икән, хәзрәт 2 көн бергә ураза тотарга ярыймы дип. Яни асылда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тыйган. Яни 2 көн дәврендә ач тору тыелган шәригать буенча. Без авыз ачарга тиешбез, сәхәр ашарга тиешбез. Һәм бу галим әйтә, ярамый дип. Ләкин әйтә, авыз ачарга ризык булмаса дип. Су эчәргә, хөрмә ашарга ризык юк. Ләкин 2 көн бергә тотарга ярыймы дип сорау биргәч, бу галимнең күзләренә яшь чыкты. Яни шуннан да кайберләребездә хәтта авыз ачарга да ризык юк. Кемнеңдер теге без уйлап утырабыз, нәрсә ашарга микән дип. Ә кайберләрнең ризыгы әз. Инде шул вакытта андый кешеләрне үзебезгә чакырып, яки аларга бер теге ризык китереп ашату үзенә бер ни мөмкинчелек, Аллаһ Тәгалә якынайып, Аллаһ Тәгалә мәгъфирәтенә ирешергә. Шулай ук галимнәр әйттеләр, ураза безне сабырлыкка өйрәтә. Инде шуннан да без үзебезне теге сабырлык күрсәтергә, ач торудан яки теге җавап бирергә терәк булган вакытта туктап торып теге җавап бирмәскә, харамнардан сакланырга сабырлык тәрбиялибез үзебездә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инналлаһа ма'ас сабирин дип үз аятларында әйтә, дөрестә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сабыр итүчеләр белән бергә диде. Яни сабыр кеше белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәте булачак. Һәм без менә шул ураза дәврендә шул сабырлыкны үзебездә тәрбияләргә тиешбез. Теге кычкырасы килгән вакытта кычкырмыйча, әрлисе килгән вакытта әрләмичә, сабыр итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Хәтта сиңа теге кеше каты сүз әйтсә дә, син белән теге бер төрле ызгышка итеп тартса да, әнә сай мин ураза тутучы дип җавап бир, әйтми кал дип өйрәтеп тора безне. Һәм без менә шулай дип 30 көн эчендә өйрәнәбез икән, инде калган вакытта да менә шул сабырлык хиссе, сабырлык көчәерергә тиеш. Без шуңа өйрәнергә тиешбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килеп сорагач, я Расулулла, миңа насихат бир дигәч, ул әйтте, нитмә диде. Теге җиннәнмә диде. Һәм берничә мәртәбә шуны дип кабатлап әйтте. Яни бу Рамазан ае безнең өчен мөмкинчелек. Менә шулай дип теге сабыр булырга, әйткән сүзләре ниндер бер теге машина йөрткәндәме, икенче бер теге ызгыш вакыт чыган, мин ураза тотам дип теге унутмаска тиешбез. Менә шул җавап бирермен дә, ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шул тоткан уразаның әҗерен бетерәчәк. Шуннан куркырга тиешбез. Шуның өчен менә шул әйберләрне, шул галимнәр зикр итеп киткән әйберләргә ирешергә безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Ва кулу каула һада ва астагфируллаһ ва тубу илейһи.